Hayırlı gün Tataristan, hayırlı gün hürmetli televizor караучылары тапшыруыбызны дәвам итәбез. Жер һәм спорт аның өчен бер кышның ике канаты кебек. Спорт тәнне физик яктан чыныктырса, татар киләре күңелне тынычландыра, ял иттерә, үзенә күрә рухи азык булып тора. Әлеге тәмле күчтәнәш белән башкалар да сыйланалар, чөнки Илнар Шәрәфетдинов ул киләрне гитарада башкарып кына калмыйча, аккордларын язып башкаларга да тарата, үз видеоблогын алып бара. Татар моңын, халкыбыз җырларын пропагандалауда аның роле дә зур. Аның видео язмаларын хәтта чит илләрдән дә яратып карыйлар. Шуңа татар җырларын ул тәрҗемә итеп титрлар белән дә бирә. Илнар Шәрәфетдинов бүгенге көндә Уфа дәүләт сәнгать институтында укый. Татар, дуслык моңы, сәләтлеләр канатында кебек дәрәҗәле халыкара җыр конкурслары лауреаты. Башкортстанда яшәп иҗат итүче талантлы милләттәшебез белән бергәләп танышыйк. Ышанам әле сезнең турникта мондый текә күнегүләр ясаган кыш бабайны беренче тапкыр гына күрүегездер. Чыннан да шәп бите. Җәендә турниктан аерылмый ул. Спорт аның мәңгелек мәхәббәте. Хәтта нарат ботагында тартылу да берни тормый. Тик сез, хөрмәтле телевизор караучылары, бер үк кабатлый күрмәгез. Моның өстенә бу егет искиткеч моңлы, профессиональ дәрәҗәдә куелган тавышка да ияле. Талпына йөрәгем, син минем теләгем, күзләремне йомсам, сине күрәм күзәлем таптым. Булар барсы да Башкортстанның Илеш районы Дөмәй авылы егете Илнар Шәрәфетдинов хакында. Аның турында романтик спортчы дисәк тә ялгышмабыз, чөнки спортсменнар арасында сәнгатькә гашыйк кешене очрату кыен. 2001 елда Михаил Барытовның спорт гимнастикасына, урам гимнастикасына багышланган каналга юлыктым. Шул ук бер рәттән гитарада өйрәнә башладым. Минем 16 яшь тулуыма әтием гитара бүләк итте. Инде урам гимнастикасына килгәндә, ул видео язмаларны карап үткәч, алар мине гаҗәпләндерде һәм минем үземдә дә теләк уянды шул күнегүләрне эшләргә өйрәнергә. Гитара өчен яраклаштырылган беренче җыр "Сагынам дуслар" була. Бүген инде әлеге шөгыле Илнарны бөтен дөньяга танытты. Ул YouTube каналында һәм социаль челтәрләрдә үзе башкарган җырларның видеоларын урнаштырып бара. Кызыксыну зур. YouTube'та бүген язылучыларның саны 2000-гә якын. Мин авыл баласы буларак бала чактан халык җырларын, ретро җырларыбызны ишетеп үстем һәм инде шул сәбәпле алар минем күңелемә кирип калгандыр дип уйлыйм. Популяр инглиз җырлары да аның башкаруында аңлаешлы һәм үзенчәлекле килеп чыга. Белгәннәрен башкалар белән дә бик теләп уртаклаша Илнар, башкарган җырларының аккордларын язып видео дәресләрдә бирә. Иң мөһиме ул җыр әгәр минем күңелемә ятса, әгәр мин аны ошатсам, мин аны өйрәнә башлыйм, мин аны һич шиксез яздырам. Алга таба Илнар спортны да, җырны да бергә алып барырга ниятли. Үз артыннан да күпләрне ярата алган ул. Аннан күреп башка малайлар да турникларда күнегүләр ясый башлаган. Димәк, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауда Илнар Шәрәфетдиновның да роле зур дигән сүз. Ә җыр өлкәсенә килгәндә, киләчәктә үзе дә җырлар иҗат итәргә ниятли Илнар.